Сәнсез хәерле көн. Быел данлыклы хорның Ирне Сабыйбыз җитәкчелегендәге хорыбызның юбилее 55 ел айымы. Менә шул уңайдан юбилей чаралары хакында сөйләбез әле. Нәкъ шулай сез әйтеп үткәнчә, хорның быел 55 еллыгы булды. Ул инде данлыклы хор Казан университетының безнең беренче чиратта концертыбыз булды быел, юбилей концерты. Аның кунагы буларак Зилә Сыңгатуллина чакырылган иде. Ул инде солистка булган, иң беренче солисты. Шулай итеп, бик күңелле үтте концертыбыз. Инде алга таба безнең әле сезоныбыз ябылмады. Безнең хорчыбыз Булат безгә шундый бүләк ясады. Шулай хорчыларга да, Ирне Сабыйга да. Ирне Сабыйга бит 80 яшь тулды быел. Һәм шул уңайдан ул безне, барыбызны бөтен состав белән Бурятия Республикасының Улан-Удэ шәһәренә сәяхәткә алып барды. Барлык чыгымнарны Булат үзе түләде. Без Байкал күле янында Максимовка дигән авылда урнаштык. Шунда 5-6 көн яшәдек. Шундагы яшәүчеләргә концерт куйдык. Аларны хузурланып, рәхәтләнеп, ял итеп безне тыңладылар. Татар җырларын, татар моңын ишеттеләр. Шулай ук Бурятияга кадәр килгәч, без инде Бурятияның баш каласы Улан-Удэ шәһәрендә дә булдык. Бурятияның татар милли мәдәни автономиясе әгъзалары белән дә очраштык, аралаштык, сөйләштек, аларга да концертлар куйдык. Һәм беләсезме, алар татар җырына, татар моңына сусаган булып чыкты. Бик рәхәтләнеп, исләре китеп тыңладылар. Безнең чыгышларына рәхмәтләр әйттеләр килгәнгә. Һәм инде менә шушы сәяхәт өчен, шушы гастроль өчен оештыручыбыз Булатка, Фәнзилә Хәкимовнага зур рәхмәтләр әйтәсебез килә. Җәфәрүфләрендә бу. Димәк, анда яшәүчеләргә генә түгел, рухи азыкны үзегез дә алып кайткансыз инде. Әйе, без рухи көч туплап кайттык. Шулай экскурсияләргә дә йөрдек. Менә экскурсия дигәндә Баргузин даласына баруыбыз турында сөйләгез әле. Анысы кызык миңа. Без инде бик үзенчәлекле экскурсия оештырдылар безгә әйме. Катерга утырып, Байкал күлендә тауларга хозурланып бардык. Барганда төрле утрауларга туктый бардык. Табигаты белән таныштык Байкалның. Су чиста Без хәтта анда yüзеп тә карадык. Салкын булса да, ул күңелле икән. Әйе, күңелле. Шунда безне ни гаҗәп төлке каршы алды. Ул кешеләргә тимәс, ләкин бик күңелле булып китте безгә дә. Менә шулай энергия туплап, көч туплап. Байкал бухасы белән дә сыйлаганнардыр әле. Әйе, балык ашап карадык. Төрле милли ризыклар татып карадык. Менә шулай итеп канәгать булып, рәхәтләнеп, сөенеп кайттык. Димәк, бик кызыклы сәяхәт булган сезнең өчен. Хорчыларның үзләренең тәэсирләре һәм бигрәк тә менә Ирне Сабыйның тәэсирләре турында ишетәсе килгән. Алар ошадымы? Әлбәттә, бик ошады, бик сөенделәр. Чөнки мондай ерак юлларга бару ул чыгымлы эш бит, әйме. Һәм хорның инде күптән менә Татарстаннан читкә чыкканы булмаган. Әле авиа очышлар белән гомумән беренче тапкыр булган. Гомумән чынлап әйе дөрес. Шуңа күрә инде барыбыз да сөендек, канәгать калдык. Икенче дөньяларны күрдек, икенче халыкны күрдек. Безнең өчен бу бик тә рәхәт сәяхәт һәм гастрольләр булды. Зилә, үзегез хорда ничә ел җырлыйсыз инде? Үзем хорда 6 ел җырлыйм. Инде Казан Федераль университетының беренче курсына укырга кергәннән бирле мин шушы хорда Аллага шөкер дип әйтәм. Һәм Ирне Сабыйның уң кулы булып та торам, аңа ярдәм итәм төрле сораулар буенча. Староста буларак, әйме? Әйе, һәм безгә яңа студентлар килә, шул уңайдан студентларны чакырып калам. Монда җырлау башка өйрәтәбез, җырлый белмәгәннәрне өйрәтәбез. Менә шундай әйбер бар Зилә, үзең генә җырлаганда чыгыш ясаганда син үзең өчен җавап бирәсең, аның технологияләре билгеле инде, әмма хор белән җиңелрәктер дип уйлыйм. Мәсәлән, Каршыда гына утыручы кешеләр елап җибәрсә, күзләрендә яшь күргәч ничектер күңел тула бит. Хорда берең җырлый торганда икенчең елый ала, шулай дөресме? Дөрес. Әлбәттә, хорда инде ялгышлыклар китсә, аны ул ишетелми халыкка. Инде менә шулай сез дөрес әйттегез, Бурятиядә, Улан-Удэда, мәсәлән, татар әбисе килгән иде, безне тыңлап, күңеле тулган, яшьләрен чыгарып, елап та алды, сөйләшеп тә алдык. Безгә дә күз яшьләре тулды инде күзгә. Ул бит инде күченеп киткән. Туган җирен сагына инде. Шулай. Шуңа күрә эмоциялар бар, ләкин без аны
тотарга, контрольдә тотарга тырышабыз. Демәк, хор үзе бер дөнья. Шуңа күрә теләгән һәркем бирегә килеп үзенә иҗади үсеш һәм рухи чыганак. Әлбәттә, әлеге сәяхәт турында интернет киңлекләрендә дә мәгълүмат табырга булыр дип билем. Идел журналында да зур язма чыгачак булма бирса. Сезгә бик зур рәхмәт, Зилә, эшләрегездә уңышлар телибез. Яңа сәяхәтләр насыйп булсын. Аңлашылы булсын. Сау булыгыз. Без алга таба дөнья яңалыклары белән танышырбыз.